Көзле күңел кізгісі. Көзле фикір езағына сөз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Шын матурлық қайда яши? Әлбәттә, кешенең ішкі дөньясында, ішкі халәтендә, йөрәгендә аны җылылык аша тоясың. Аралашкан вакытта, каршыңа килеп басканда күзләреннән нур булып түгелә, бөркелә. Ихласлыгында һәм килеш килбәтендә, хәтта атлап йөришендә, елмаю көлешендә калганнарын әйтеп тә тормастан, бару шундый матур асыл затлар. Хатын кызларыбыз арасында үзләренең булмышы белән гөл чәчәләр дөньялыкка, тирә-якка, якыннары, дуслары аралыгына. Әйдәгез әле, якынрак килегез. Бик матур күңелле тапшыру булачак. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм кунагыма, бүгенге героема һәм сезгә, хөрмәтле туган телне яратып караучылар. Зифа Нагаева алып барган һәм әзерләгән тапшыру күзгә күз карашып дип аталганын һәммә барчагыз күптән күп беләсез. Бергә булып. Исәннәрмесез дип эндәштек барчабызга һәм шәхсән сиңа тагын бер тапкыр сәлам Айгөл дип эндәшәм. Хәерле көннәр, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Зифа апа. Иң беренче чиратта зур рәхмәтләремне әйтәсем килә, мине чынлап, мине санлап, мине барлап чакырганыгыз өчен. Бәхет бит ул тик бер мизгел, шуны аңлый алмыйбыз. Һәрбер көннең матурлыгын, рәхәтен туеп яшәргә иде. Һәрберегезгә бу матур дөньяда дип сүземне башлыйсым килә. Зур рәхмәт. Сизеп торасыз, тапшыруның башыдан ук шундый мөлаемлек, ягымлылык студиябызга бергә булган шушы аралыкка җылылык бөркеде. Айгөл, хәзер әйтерләр, әйдә инде таныштырып үтик, кай яклардан килгән кунак бу дисәләр. Мин инде үзем Башкортстанның Шаран районындан Ортас авылында туып үстем. Инде мәктәпне тамамлап, соңдан шәһәргә чыгып китеп, укып, эшләп йөргән вакытта, инде 15 ел аралыгында мин инде Себер якларында бик яхшы гына яшәп ятам дип әйтәләм. Гаиләм белән, дусларыбыз белән, туганнарыбыз белән гөр елга берничә тапкыр кайтып, Башкортстан якларына һәрберсен санлап, барлап, сез мине иткән кебек, мин дә шулай тырышам барсында кадерләп, хөрмәтләп яшәргә. Айгөл, мин инде сине бик шигъри җанлы, иҗади күңелле кеше итеп тә беләм, күптән дип курыкмый әйтә алам, ләкиннәрдә синең нишләптер профессия башка юл белән сайланылган һәм хәтта әле шигъри җан булгач ул һич югында татар факультетларының берсендә югары белем ала торган кызларның берседер дип уйларга мөмкиннәр. Ничек сайланды профессия һәм ничек синең иҗади күңел үсеш алды үзең белгәннән бирле? Иҗади күңелгә килгәндә инде балачактан ук клубларда, концертларда, шигырьләр, безнең газет бар иде, Шаран киңлекләре әле дә бар, бугай дип беләм мин аны. Һәм шунда инде Шаранның дип язган шигырьләрне һаман истә, ул вакытта печат иттеләр иде. Соңдан интернет булгач, интернет битләрендә һәм инде укырга чыгып китеп, культ массовый сектор дибез бит инде без. Шунда концертлар каршы алып, выступать итеп, минигер коялар беренче рәттә бөтен группаны әйдәп, җырлатып, биетеп барган шул чакларда инде ничектер күңелем үсеп китмәде дип тә әйтә алмыйм музыканы якка. Ничектер борылган төрле якка, ул вакытта экономический, педагогический иде. Соңдан экономический институттан соң инде мин ничектер бер вакытны бу шигырь язуларны туктатып та тордым дисәм була. Чөнки дөньяның төрле вакыты була, күңел үсмәгән вакыты була. Күңел үссә генә матур юллар була, матур ничектер кешенең күңеленә ул шигырь белән син кирип китергә тиешсең. Әгәр дә менә рифма белән сапада әйтә дибез бит, ул рифма белән сапада әйтеп тә син кеше күңеленә кермәскә мөмкинсең. Ничектер мин инде 2013 елларда диемме, менә минем улым туды, Арсен ул елларны, күңел ничектер нечкәләнеп китеп, мин шул вакытта инде тагын ничектер яза башладым. Ул бит инде телефонда, интернет челтәрләрендә, аны ничектер барлап бармыйсың. Миңа әйтәләр иде, кыягазга печат итеп барып, әйдә китап эшләйбез дип. Менә ул хыял минем һаман да күңелемдә йөри.
Бәлки мин аны берәр эшләп тә чыгармын дип уйлыйм, чөнки менә еллар, үзем әйтмешләй, еллар барган сайын без үзебез дә 40-ка җиттек, Аллага шөкер. Әти-әниләребез 40 яшьтә вакытта мин ничектер аларны без ничек күрәдек, олы, карт итеп күрәдек. Шулай бит инде без үзебез тегәдек, химкалар эшләп, шулай бит олы, ул яшькә җитәргә язмасын. Үзебез ул яшьтән уздык, һәм инде үзебезне яшәрәк тоябыз. Менә чынлап та үз күңелемә килгәндә, ничектер опыт дибез бит, менә аның белән барлап, дөнья киңлекләрен күрепме, ул бит инде җал итәргә дә барасың, төрле җакында күрәсең, чагыштырасың, туган якка кайтасың, моннан тегендә китәсең. Аллага шөкер, дөнья мәшәкатьләре безнең күп, үзебезнең җыйган маллар дип әйтәләм. Һәм ул җыйган малларның бәрәкәтен күреп, бүгенге көнгә кадәр һәрберсенә дә үземнең күңел җылысын биреп, барлап туган якыннарны барлап яшәргә тырышам. Үзем шулай дип уйлыйм инде мин. Һәм менә минем дөнья ние турында, менә мәңгелеккә килгән кебек яшим дигән шигырем бар, менә үтеп кенә әйтәсем килә, бу дөнья. Әйдә тыңлап үтик әле. Мәңгелеккә килгән кебек яшим, җыя дөнья малларын. Инде җыйдым дип сөенгәндә, сизми калдым гомер узганын. Бүген эшләнәсе эшләр калды, ирүпләр калды иртәгә. Иртәгәсе Ходай тагын бирер, тик булмасын гына киртәләр. Өем музей белән бер рәттән кирип урап кына чыкмалы. Кыйбат җиһаз, савыт-саба, бай дисеннәр мине акчалы. Мәңгелеккә килгән кебек яшим инде шулай, ничек тә. Кеше гомерен сатып алып булмый, чүпрәк кенә сатыла кибеттә. Вакыт узгач туза читектә. Менә инде аңладыгыз, инде кем бездә кунакта икәнен. Инде безнең телевизор караучыларыбыз тында алмыйча киреп үк киттеләр синең күңелгә, синең күзләрдәге тирәнлек, менә карашларың очрашканда иштәлекле икәне әллә кайдардан күренә, Айгөл. Шушы тирәнтенрәк төшеп, серләреңне ачып сөйләшәсе килә. Бәхет төшенчәсе ул төрле яклап бүген киребез без ул бәхеткә. Бүген син бәхетле әти-әниең белән дә парлалар, шулай бит. Әйдә алар хакында әзрәк әйтеп китәле. Алар нинди һөнәр буенча яшәп, бергә кулга-кул тотынышып күпме гомер иттеләр һәм ничә бала үстерделәр гаиләдә? Минем әти-әнием инде 43 ел бергә яшиләр. Минем бер туган апам бар, Уфада гаиләсе белән яши. Алар инде авыл хезмәтендә күбрәк хезмәт иттеләр. Безнең менә кирпич заводы бар, әтием инде трактор белән теге шөгыльләнгәчтен шул эшне күбрәк яратып эшләделәр инде. Авылда хөрмәтле гаиләләр. Мин моннан башка әйтеп үтәсем килә, минем иремнең Илдарның да әти-әнисе турында, чөнки алар шаранда яшәп яталар. Закон һәм Зария Сәлимгалиевлар беренче көннән алып, ничектер ул теге җылылык гаиләдә миңа килде алар арасыннан. Менә мин ике әнием бар, ике әтием бар димен, мин аларны аермыйм. Теге нәрсәдер алсам да мин икесенә дә бер төрле алырга тырышам. Һәм мин уйлыйм, бу аларның инде сабырлыклары, гомер биргән, менә әйтәбез, стаж гомернең шундый дөньяга карашлары бер-беребез белән инде 15 ел бик матур булып, бик дус булып, әти-әниләр дә шулай бергә матур яшиләр. Үзеңнең гаиләдә тагын бер туганнарың кемнәр? Минем апам Гүзәл Уфада, һәм мин. Ике кыз. Кодагыйлар да шулай башкаларына ак көндәшүләргә батырып, шулай дус мөнәсәбәтләрдә яшиләр. Ике яктан. Ике яктан да, барысы да апаның, менә минем җизнәйнең инәсе дә бер-берсе белән минекегә кайтып шулай дус булып яшиләр. Без тырышабыз күмәк булып яшәргә. Беләсезме, ни өчен дисәң дә, гомер шундый кыска, 3 төнлек дөньяда яшибез. Менә кеше бар, бүген иртәгә юк. Ничек инде мин бүгенге тормышта кешегә аламалык эшләп яшәргә тиешмен. Менә минем бер юлларымны нитеп үтәсем килә. Бәхет турында бер шигырем бар, минем күпләргә ошап киткән юллар. Рөхсәт итсәгез, мин аны укып алар идем. Тыңлыйбыз әле, иде. Бәхетләрең ташып тора диеп, күпсенмәгез дуслар, кирәкми. Бәхетнең дә була төрле чагы, бушка гына бәхет эләкми. Җиңел килгән бәхет нинди икән? Сабыр микән аның канаты? Мин бәхетле диеп йөргәннәрнең йөгәнләнгән микән параты? Тормыш дилбәгәсен кулда тотып, сулга, уңга борылып карамый, тойпыласың диеп күңел сыкрый. Юк, тойпылмыйм, барам, ярамый. Бураннарга, көзге салкын җиргә, яңгырларга каршы барамын. Бер тукталып калып, җылынам да, тагын бәхет өчен янамын. Сабыр канатлары иңнәремдә күз яшьләре белән үрелгән. Юк, хакым юк юлдан тайпаларга. Гомерем буе бәхет көтелгән. Бәхетләрең ташып тора диеп, күпсенмәгез дуслар, кирәкми. Бәхетнең дә була төрле чагы,
бушка гына бәхет эләкми, күп күрмәгә зинһар кирәкми. Ай, Зифа Нагаева да бүген рәхәтләнеп ял итеп утыра бит бу тапшыруда. Дөрес уйлыйсыз, мин дә шулаймын. Чөнки әйткән сүзләренә үзе җавап итеп, шул кадәрле матур итеп, тавышы да моңлы бит, шигырьләрен ишеттереп килә. Айгөл, шушы бәхетнең бүгенгесе, әлбәттә, синең тормышыңа Илдар килеп керү белән, тормыш иптәшең белән бәйләнеп, бергә гаилә корып китүдән башланган. Әйдә әле, шул тирәгә барып, читтән генә, кайда читән арасыннанмы, берәр ярыктан гынамы карап торабыз дибез. Айгөл белән Илдарның ничек күрешеп, очрашып киткәннәре. Инде 2009 елда мин авиационда укытып йөргән вакытта, инде без укытып хәтта. Мин инде Аксеновский техникумда да укытканым, авиационда, һәм мин инде әле Себергә киткәч тә укыттым мин. Бик күп студентлар белән ел культмассовый сектор, общежитие авиационныйның. Шул вакытта инде Илдарның дусы поступать итәргә килде дә. Уфага без бергә алып килдек инде. Һәм ул рульда иде. Шуна башланып китте 20 июль 2009 ел булды бу. Һәм инде без бер 4 айдан мин Себергә киттем. Безнең 5 айдан туй булды Себердә, Губкинскида. Һәм менә 15 ел аралыгы дибез, төрле вакытларда булды. Бер-береңне белү, шулай бит инде. Тиз генә без өйләнеп киткәчтен, сынаулар. Менә улым 13 елда улым Арсен туды. Ул аның күңеле, ул баланың күңеле минем кебек бик нечкә, бик шундый музыкальный, биеп йөри ул. Көтеп тор әле. Әле без әле теге ярыктан теге мәхәббәтне күзәтеп ятабыз. Шуннан. Ул вакытта инде шул 15 ел элек Губкинскига барып урнашып, эшкә кирдем инде беренче нефть өлкәсендә, инде эшләүгә мине 15 ел, Аллага шөкер, ул вакытта. Студентлар белән дә эшләдем, параллельно эштә, кич белән студентлар, яки улым белән декрет чагында шулай итеп эшләп. Тормыш иптәшем Илдар минем нефть өлкәсендә инде олы өлкәләрдә дә эшләп, начальник управления булып, зам генеральный булып, инде шул өлкәдә бик күп үзенең тырышлыгын биреп, үзенең грамотный кеше. Сез күрешкәнче ул да үзенең шушы даирәсен булдырган кеше. Бер ел элек ул уже менә безнең Роснефть дигән организация бар, нефтьне ул шунда эшли иде ул вакытта. Мин инде Роснефть энергога эшкә кирдем иң беренче чиратта, соңнан инде декретасын күчтем Порнефтегазга, һәм әлеге көндә мин инде Севкомнефтегаз дигән организация нефтьне безнең шәһәрдә бар, шунда эшлим, Аллага шөкер, менә шулай. Очрашканда менә күзләр күзгә карап тукталасың, минем кеше бу дисең, шулары ничегрәк хәтереңдә калган? Менә ул синең белән күрешеп китүләр, беренче танышулар хәтереңдәме шулар? Ул бик тәрбияле итеп күренде миңа, һәм килеп басканда бара язылган маңгаена тәрбияле дип язылган. Бик тыныч, тәрбияле һәм Айгөл, менә Айгөл китеп бара, әнә Илдар килә каршыга. Машинада. Менә сөйлә хәзер шуны, ничек булды? Безгә шунысы кызык бит, әйме? Кара әле син аны ничек күзгә, машинада күзгә бар. Менә бит кызык итеп сөйләсәң. Ул утыра, мин артта утырам. Ничектер менә Уфага барганчы искара булды. Кайтканчы инде кайткан вакытта инде телефон белән алмашу була инде. Ансы миннән булган, ул да шулай әйткән булган, ансы мин белмәдем. Шулай итеп инде без никах укытып, ноябрьләрдә, мин декабрьдә киттем Себер якларына, эшне ташлап ул вакытта студентларны калдырып, ничектер ул вакытта беләсезме, уйламаганда чыгып китергән. Яшь бара бит уйлыйсың, ничектер, ул вакытта теге шул гашык булып киткән. Менә ул кайда мин шунда булырга тиеш. Мәхәббәт белән бәхет икесен бергә куйсаң, акыл, мәхәббәт ягында бик акыл булмый диләр бит инде. Бәхет ягында акылны уйлап кына бәхетеңә табан барасың диләр. Кайбер кеше башын югалтып гашык була, ләкин ул бәхетләргә алып барып чыкмый. Икенче төрле тармакларга китеп таралыш була, таркалыш була, юллар аерыла. Ул холык фигырың белән генә тәңгәл булганнан түгел, бер уйда булмыйсың, бер юлны уйламыйсың. Сезнең монда тупланган тәҗрибә бәхеткә юл акыл белән күбрәк китте дип уйлыйсыңмы? Әллә инде бу яратыштык инде без Зифа апа дип. Монда мин икесен дә бер рәттә куяр идем. Мәхәббәт белән акылны, бер-береңә хөрмәтне. Мин аларны аермадым, мәхәббәт белән акылны, бер-береңә юл куя белү. Төрле вакыт була дөньяда. Мин дәрәк, ул дәрәк, менә без үзебезнең гороскоп буенча кызучан икебездә. Әмма дә ләкин җыйган тормыш үзебезнеке, безнең тормыш, җыйган мөлкәтебез, малларыбыз үзебезнеке, кешенеке түгел, шулай бит. Һәм инде мин ничектер
барсында теге тирән итеп алып күңелдән чыгарып, бер-береңә киңәш бирү, бер-береңне хөрмәтләп, менә төрле стадиядан теге чыгарырга кирәк бит инде, һәм шул стадияга чыгарып бастыру. Бәхетлеме дип сорасалар, бәхетлемен диям һәркемгә. Таңнар атып, кояш чыккан мәлдә, бәхетсез мин дип ник әйтергә? Сөясеңме дип сорасалар, сөям дип җавап кайтарам. Дусларымны сөям, туганнарны, җыр моңымнан көч һәм дәрт алам. Үкенәсеңме дип сорасалар, юк, үкенмим, дуслар, сагынмыйм. Еллар аша тәҗрибә туплана, үткәннәргә инде табынмыйм. Бик матур, хисле, ихлас, һәм инде мәхәббәт төшенчәсе ничек яңгырар икән. Айгөл Сәлимгәрәеваның күңел фикерләренә тукталыйк әле. Мәхәббәт төшенчәсе ул ничектер сөю турында инде шигырьләр бик күп язылды, ләкин дә үзем белә тик алмаганым конкретный шигырь, ул минем шул бәхет темасында, сөю темасында бергәләп баралар. Аларның ничектер мин тик аерым менә мәхәббәт дип язмадым дия алмыйм. Яшьрәк чагында язылгандыр. Яшь чагында ай Аллам. Мине ничек атала икән хәзер? Мин карт чагында дип әйтә алмыйм бит. Айгөл белән сөйләшеп утырып. Әйдә. Инде теге ничектер бер шигырьдә, бар шигырьдә дә бер шул мәхәббәт темасы кирип китә бит инде. Шулай бит инде. Ни күбрәк менә теге тормыш темаларына, тормыш девизына язылган юллар күңелем минем шундый. Гомерләрне үтәмсезнең белән бер сукмактан бара юлыбыз, Ходай аера гына күрмәсен, тотынышкан кулга кулыбыз. Минем белән сез дә моңланасыз, күтәрепләр күккә җырымны, авырлыкта кочак юанасыз, тибрәтеп күңелем кылымны. Сәхнәләрдә йолдыз булып янам, сәхнә артында кала сагышым, бәхет җырын сезгә көйләгәндә, күз алдымда авыр язмышым. Егылганда күтәрелек дуслар, туганнарым һәрчак янымда. Ачы сагыш килгән чакларымда, саклап, яклап гомер таңымда. Җылы сүз ул җан давасы диләр, сүртеп яшьле күземне, елмаюым кояш булсын дип, сарымай булсын дип сүземне. Гомеремне үтәмсезнең белән, бер сукмактан бара юлыбыз. Ходай аера гына күрмәсен, тотынышкан кулга кулыбыз. Шул сукмактан барсын юлыбыз. Бу мәхәббәт белән бәхет бергә кушылганы булды. Шулай бит бу үзеңнең җан авазымы яки инде берәрсенә багышланган шигырь булдымы? Кеше исеменнән күбрәк язарга яратам. Менә ничектер ул кеше язган кебек итә. Менә миңа кемде сораса да, һәм шундый моментлар була. Ничек син минем күңелемне күреп яздың диләр. Менә мин язган кебек булды. Мин ничектер сезне күрәм, биттән күзегезне күрәм. Мин шул тема сезгә якын булыр дип уйлыйм. Кемдер теге сорап заказга да язганнарым бар, шуңа күрә инде күңелнең шул якларында, шул вакытларында язылса гына шигырь шулай килеп чыга. Менә бу кешеләр күңеленнән язылган шигырьне ни өчен әйтеп, мәхәббәткә һаман да барып җитәлмәдем. Менә яратуны ничек яңартасың? Алай булгач әйдә, өегезгә киттек инде, фатирга барабыз. Ничек Илдарга булган сөю хисеңне яңартасың? Син уйлыйсың менә аралар азрак кына ниндидер үпкәләшүләр булып ала, яңартып алырга кирәк, җылытып җибәрергә кирәк. Бу вакытта нишли Айгөл? Мин тәмле пешерергә яратам үзем кухняда. Теге күңелемне иртән кухняга кирип, тәмле ризыклар пешереп, мин ничектер гаиләмне теге сыйларга яратам. Улым да пешерә менә минем андый инде кухняда. Без теге общий цель диләр бит, һәрбер кешенең целе булырга тиеш. Без шуның белән менә бер-беребезне алып барабыз. Кирәк, менә безгә кирәк. Дөнья малы җыярга кирәк, шулай бит инде. Тукта әле, хисләрне ничек яңартасыз? Мин бит сорамыйм, бөтенләй ут сүндереп яңартканыңны сөйлә дип. Ул инде үзеннән үзе. Әйттерә бу бүген мине. Үзеннән үзе. Ул безнең ничә 15 ел өйрәнелгән бит инде. Ничектер без аны бер-беребезгә килешергә дә өйрәндегез, ярашырга да өйрәндегез. Сезнең нигә куелган менә теге? Әлеге заманча хәзер искусственный интеллект кына кертеп җибәрәсез. Хисләрегезне яңарту. Ул менә бер-береңә сүз әйтеп, ул ничектер күңелдә тизгенә элегрәк, күңелдә үпкә бик күп саклай идем үземдә мин. Менә хәзер инде үпкәне мин ничектер яшь бара-бара менә җыярга, ничектер үземнән аны тизрәк алып барырга тырышам. Ул бар, ул саклана. Әмма дә ләкин мин аны шул вакыт үзегез әйтмешчә вакыт аралыгында инде контролировать итәргә өйрәнәсең. Үз күңелеңне, үз отношениеңне һәм үпкә шулай ук бит инде үпкә иштән килә, аны бит контроль итәргә кирәк.
Әмма дә ләкин бик булмыйдыр да дип уйлыйм мин аны, чөнки. Ләкин ул сизәргә тиеш синең күңел җылыңны. Һаман шул мине яраткан Айгөл янәш дип сизәргә. Ул сизәме шул синең күзләреңнән, синең хисләреңнән. Аның үзе өчен генә шундый вакытта берәр шигырь туып куямы? Әллә инде син һаман берәрсе хакында язармы әле дип Юк, уйлыйсыңмы? мен теге тиз генә 4 юллар язган бар памятьтә менә кала, күбесе. Аңа охшыймы шигырьләрең? Теге бик сүзләрне аңлап бетерми, ул да бит теге шаранда үскән, әмма дә ләкин теге татар мәктәбендә укымагач, ул ничектер күңеленә теге нитеп алмый, теге менә мин аңлыйм дип алмый ул андый шигырьләрне. Ул укый да, матур, красиво булды. Шуңа күрә мин теге аңа теге өйрәнеп Тәрҗемә ясап та караганың бармы? Менә бу җирендә шулайрак. Ул күбрәк ул теге минем шундый атмосфера, күңелемнең халәте. Ул күбрәк синең күңелеңне шул килеш үзе генә саклап торсын. Иң мөһиме мин камашауламасам ярар Ул иде. нишат итми, миңа шул җитә, мин шуның белән бәхетлемен. Миңа бөтен атмосфера тудырган кеше, шуңа күрә мин үземнең Сезнең һәрберегезнең менә барып җитәбез хәзер. Сезнең һәрберегезнең гаиләдә без шундый бердәм матур гаилә булса, сезнең үзегезнең мөхит уйларыгызның үзенең дөньясы бар, шулаймы? Син шигырьгә саласың булган бөтен хисләреңне. Гәрчә Илдар бик күбесен аңлап бетмәде. Илдарның күңеле менә айкап торган дөньясы ни белән тормышка соклануы, якыннарын яратулары, сиңа булган мөхәббәте ничек яндырып чыгара ул сиңа, ничек күрсәтә шуларны? Ул күрсәтә, Ничек белгертә? инде безгә менә забота диләр бит, безне хөрмәтләп, безне кирәк булганда Юк, тукта әле, яратам дип кайчан соңгы тапкыр әйтте? кеше Әйтмисең яратам дип әйтәдең. Әйе, кеше менә Фатирның ачкычын тыккандамы? кеше генә без бүген Шундый бик генә матур эштән. кайттык Тюменнән, әйе, менә ул теге Бик зур эшләр майтарып. бик зур эшләр майтарып, ул фатир белән теге кеше һәрберсендә дә бар ул. Эш анда түгел, яратам дигән, Әйе. яратам дигән сүзне беркем дә тик торганнан гына урам буйлап чәчеп йөрми. Аны менә нәрсәдер әйттерә. Әйттерерлек дәрәҗәдә син ниндидер бер адым эшләгәнсең аның алдында. Яки анарга син артык нык бер җылылыгың белән бик шундый аның тансык кына чагында шуңа ул авыздан да күңелдән дә яратам. Чәчкәне вакыты белән еш бирәме сиңа чәчәк? еш бәйрәмнәрдә минем улым да алып керә. Әйтерләр алайса бик кырым икән иптәше. Юк, шук Бер шук. мөхәббәт сүзен әйттерә алмый утыра бит Зифа диярләр. Юк, әйтәбез теге ничектер без шундый скромныйлар андыйга. Менә ничектер бер менә теге сөйләргә инде әйтәм. Теге әйтә әлбәттә. Ул аны әйтәм бит теге забота белән, хөрмәт белән кирәге берне алып кайтып, ул может менә шул нине шул Кәефеңне сүзне күтәрергә внимание миңа һәр вакытта булды һәм бар. Мин шуның белән бәхетлемен. Араларыгыз бик байтак кына менә эш мәшәкатьләр, эшләр белән, эш сәфәре белән ерагаеп торды. Бер нинди арагызга ярылу дип әйтәбез, теге урыс телендә әйтсәк, трещина диләр, хәтта андый әйбер булырга да мөмкин түгел дип яшәдегезме? Мин белгәне дә байтак булды. Араларыгызда суыну турында сүздә булырга мөмкин түгел. Бу сезне ныгытты гынамы? Араны җылытты гынамы? Әллә барыбер еракларда аерым авыррак хәзер берләшеп, яңадан менә әле син әйтеп кенә бик җылы сүз әйттең, юк бик еракта алайтып яшәтәсебез килми бер-беребезне. Ничек җавапларсың? Бер-береңне вакыт узу белән ничектер шул вакытлар бик тә сагындыра икән дип уйлыйсың. Шул шкафка кереп киемнәрне карап, ул киткәндә теге тәрәзәгә карап калып, бик авыр булды. Ул теге иштәге депрессия диләр бит. Менә мәйтәм кайгылар булмасын, кайгы да түгел, сөенич кенә икенче эштә, әмма дә ләкин күңел халәтем шундый булгач, мин аны шундый якын итеп, авыр итеп тәңгәләп килдем күңелемә. Теге үзем шундый кеше булгангадыр. Кемдер бәлки, Аллага шөкер, без теге бер-беребезгә барып, кайтып, монда очрашып тордык. Мин бүгенге көндә үз юлымда, үзем нефть эшендә, үземнең юлларымда, мин теге пешеренергә дә яратып, үзем кухняда да бик яратам. Менә шул творческий средада да зрәгә бит әйтәм бит инде, белегечә. Шуңа күрә мин бәхетлемен бүгенге тормышым белән. Әйтәсең килмиме? Авырттырган җирләрен, төшләрне яңгыратасың килми, әйтәсең килмиме? Менә нинди киртәләр синең булды тормышыңда? Һәм ул киртәләрне сиңа үтәргә көч бирде, бер-берегезгә булган матур мөнәсәбәт. Киртәләр булып инде ул теге авария вакытлары да булды. Шул эш вакытларында да төрле психологический атмосфера булды бит инде. Ул бардыр да дип уйлыйм мин. Кеше сүзе. Менә көнләшү сезнең гаилә бит инде шундый киң адымнар белән алга бара.
Үзең әйтмешләй, мал таба белә, мал җыя белә, акылыгыз да бар, тота да беләсез. Шулай бит, куллана да беләсез әле мөмкинчелекләрегезне, анда әйтергә кирәк. Көнләшүчеләр күп бит инде. Менә алар социаль челтәрләрдә без аларны хитрлар дибез инде, төрлеләре бар. Алар белән көрәшү бармы? Әгәр инде аларга урыс телендә әйтсәк, игнорма яки күрмәмешкә бөтенләй салышып булмый, без бит туң түгел, без бит инде безнең йөрәк бар. Алар белән ничегрәк булды? Төрле елларда төрлечә, әлеге соңгы беренче елда мин ничектер икенче күзлектән карыйм бу. Кеше сүзенме, көнләшүнеме? Менә кемдер миңа әйтә, менә кемдер шулай әйткән. Мин аны беләсезме? Хәзер инде мин әйтәм, менә мин бит иртән бәхетле булырга тотам, менә эшкә китәм, матур итеп үзеңне карап тор, теге китергә кирәк бит инде. Ничек тордың шулай китү минем турымда түгел. Кешене сөйін, кеше елмаерга тиеш миңа карап. Һәм инде мин әйтәм, ул да бит шуның өчен туган, ләкин аның күңеле төрле. Менә әйтәләр бит, ак карасы бергә баралар тормышның. Ак та бар, карасы да бар, ләкин ул караның бит агы да бар. Ул бит кешене бит кимшитеп кенә ярамый. Ул бит аның да яхшы якларын табырга кирәк. Күңелемнең төрле халәте булгач, менә минем бер шигырем бар иде, килгән идем. Күңелемнең бүген моңсу чагы. Ник моңсу дип берек сорама. Кабат-кабат уйлап төннәрендә, иртәсендә күзләр чылана. Кеше сүзен үткәрәсе иде, бармак арасыннан җил кебек. Ә мин йөрәк түрләренә алам, йөрәгемне телгәри өзеп. Көнләшүләр була ике төрле, кемдер берсе өчен сөенә, ник бәхетле соң ул, ә мин түгел, дип икенчесе көенә. Кигән киемеңә бәя биреп, үтеп китүчеләр бик шактый. Килешле киеп, ник гел кия дип, синең артың берсенә мактый. Шулай бит инде. Дус булганы кайчан дошман була, серләреңне җилгә таратып. Ә мин һаман яхшыга ышанам, яши кешелекне яратып. Акны каралардан күрә белү бик кирәктер фани дөньяда. Рәнҗетергә 2 секунд җитә, гомер җитми гафу сорарга. Күңелемнең бүген моңсу чагы, ник моңсу дип берек сорама. Кабат-кабат уйлап төннәрендә, иртәсендә күзләр чылана. Елама, күңелем, елама. Менә бу шигырь белән мин ишек шакыган күңел әле ачылып бетмәде дигәнне аңлата. Чөнки бар безнең тапшыруларыбызга килгән кешеләр ачыла, барыбер ачылалар үзләренең теләге белән, йөрәк халәте кушуы белән. Айгөл, синең тирәндәге эчтәге серләрең, алар шул кадәрлек матурлык белән әйләндереп алынган, син аларны борчыйсың килми. Мин дә аларга ул хәтле кагылып, сине борчыйсым килми. Шуңа күрә хәзер кыска сорауларга җаваплар алабыз. Иң беренче матур сорау бирим әле. Улың бик иҗади күңелле. Бәләкидән җырларын куя торган идең. Социаль челтәрләрдә кем булырга хыяллана? Минем улым Арсенга 12 яшь, ул туганнан бирле шул музыкаль средада үсте инде, җырлап, биеп. Ул шунда ничкә күңеле бала, спорт белән бөтенләй дә яратмый, дружить итми, тырышып биреп карадык. Шул музыкаль, бию, пешерү. Ул менә теге күбрәк кызлар, менә кызлар күңеле бар, аның күңеле менә шулар арасында, шулар белән йөреп. Староста группы, бөтен организатор классының, укытучының, директорның иң беренче правый рукасы помощнигы. Ул инде минем яктан теге гел контрольдә тотып, улым әйдә торганга, улым да шулай әйтеп торып, без бер-беребезне, менә хәзер әлеге көнгә килгәндә, без икәү генә булгач, пока әле временно, инде без бер-беребезне ярдәм итеп, бер-беребезне саклап, яклап яшәргә тырышабыз. Теге төрле хәл була, бала да үсеп килә бит инде, әрләштерәм дә, ансы да бар, без этого никак. Шуңа күрә ул бала ничектер аны белгән кеше икенче балалар кебек ул ди. Ничектер синнән икенче бала турга тиеш дип уйлыйлар мине. Бу чынлыкта бәлки шулайдыр да. Менә атасы икенче күңеле инде аның, без Арсен белән шундыйрак күңелле кешеләр, әмма дә ләкин без сыябыз бер гаиләгә, без бер-беребезне тулыландырып, минем Илдар инде серьезность белән ала, ә без инде алабыз теге үзебезнең шундый күңелле якларыбыз белән. Киләчәктә кем булырга хыялланасың, әйтәме? Киләчәктә дизайнер, архитектор. Әле бу уйлап чыгарган гына, менә әле кая поступать та уйламый, әле 6 ел мәктәбе бар ала бирсә, яшь бара-бара минемчә ул инде бәлки икенче профессия турында уйлар. Менә без медицинскийга дип әйтәбез дә, әмма дә ләкин күңел андыйны кушмый шул. Шуңа күрә Айгөл, телебез Арсенга матур киләчәк. Киләчәктә бар хыяллары тормышка ашканын, безнең инде шундый бер матур аралыгы бар. Тапшыруда кыска сорауларга кыска җаваплар. Сиңа уйланырга уй калмый, тизүк әйтергә тиешсең. Көчсез чагың кайсы чак? Елаган чак. Нидән? Мәсәлән, Кимсетүдән. көчле чагың нинди чак? Үземне матур булып хис иткән чак. Кухняда булыш пешеренгән чак. Ай пешеренә социаль челтәрләрдә кирип карагыз.
Мин үземә күпме алам анардан фәһем, искитәрлек. Уңган шын-шынында монсын инде мактар өчен генә түгел, булдыклы ул яктан уңган хуҗабикәдә. Менә басып торасың, кем беләндер кеше дөресен сөйләми, ләкин аны тыңлап бетәргә кирәк. Ләкин аңа ниндидер үзеңнең мөнәсәбәтеңне күрсәтмичәме, ничектер йотарга кайбер вакыт. Шул вакытта дөресен сөйләми, кайбер кеше бәреп әйтә. Ник сөйләп торасың инде, син бит дөресен сөйләмисең ди, Айгөл нишли? Мин тыңлап бетерәм дә чыгып китәм. Мин алай бәхәсләшмим. Үзеңдә калдырасың. Үземдә калдырам, бәхәсләшмим. Күңелең китмисен. Юк, кешенең күңеленә мин инде бер нәрсә доказ әйтә алмыйм. Син Губкинскида яшәгәндә шул хәтлек сәнгать әһелләре белән дуслана мөнәсәбәтләрдә булдың. Кемнәр безнең яклар Башкортстанның йолдызлары да бик дуслар. Синең белән социаль челтәрләрдә дә бик дуслар аралашып яшисез. Син шулай да кемнең фанаты? Зифа апаның фанаты мин. Ой, Алла. Мин аны туп-туры әйтәм. Фәрида Роберт Тимербаевларны бик яратам. Без общаться итәбез алар белән. Аллага шөкер, тоже бик яхшылар. Күңелемә Фәрида апа язып сообщение җибәрсә, күңелемә май булып ята. Минем фанатларым, менә сез Фәрида апалар, алай бик больше әйтә дә алмыйм. Мин хәзерге бик күп эстрада җырчылар. Шуңа күрә әйтә алмыйм. Ни вакыт күңелең тула капыл? Күңел тула минем иң беренче чиратта дус туганнарга яки туганнарга берәр хәбәр алама хәбәр ишетсәм, кемдер чирләп тора, кемдер миңа авыр була. Мин тиз генә шул ситуациядә. Якыныңа авыр булганда күңел тула. Әйбәт. Гафу итә алмаслык соңгы вакытта нинди хәл булды? Булмады. Итмәслек чакта да гафу иттем. Шулай дип җавап бирәбез, әйбәт. Сирең кемгә сыя? Үземә. Ахирәтләр? Ахирәтләр бар, ләкин серләр минем үзем белән үземдә. Дус дигән сүз Дуслар бар. кем ул синең өчен? Дус дигән сүз ул инде ничә еллар синең белән бергә, гаиләң белән бергә, синең кайгыңны бүлешеп, шатлыкларын да бүлешергә, өйрәнә белергә кирәк бит. Шулай бит кешенең бер шатлыгы. Айгөл Сәлимгәрәеваның кайсы тискәре яклары комачаулый яшәргә? Миңа бүген үк кирәк. Менә хәбәрәбе бүген үк кирәк. Шул кызучан минем гаиләм арттан җитешмәй дә кайсы бер чакта. Миңа хәзер үк кирәк, бүген үк кирәк. Менә шулай итеп яшәргә тырышам һәм алып барам. Бу минемчә мин дөрес эшлимдер. Кайсы сыйфатыңны үзеңдә иң шәбе дип уйлыйсың? Иртән торып, хорошо выглядит диләр бит. Это минем не девиз. Инде чиратта. Иртән торып кешене сөендерергә эшкә бару. Шунда ук яраклашмый сорык алайса, үтеп китеп барганда булса да, шын тормыш девизы бүгенге көнгә. Алга да алга, барсында ирешергә. Ала бирсә. Матурлык салоннарына еш йөриме? Айгөл дисәк. Бөтенләй йөрмим. Чынлап әйтәм, менә 2-3 ел эчендә бер бардым мин косметологиягә, инде анда теге чистка лица гына. Миндә теге бер филлер Кадаты юк. Минем биттә Пластик операциялар юк, эшләткән юк. Кирпек каш, ирен үземнеке бер нәрсә дә юк. Мин даже бер кеше әйтә бит, синең ничә ботокс кадаттың? Әйтәм, минем менә маманың да үземнең, әниемнең дә теге 50 яшькә чаклы бер машинасы юк иде. Минем бер дә юк биттә үземнеке. Әмма барырга кирәк. 40 яшь була, шуңа күрә мин аны беләм. Мин өстәп әйтер идем, эчтән яктылык машиналарында дип әйтик. Җирчыкларны эчтәге яктылык таратмый микән ул? Бәлки ул да бардыр. Әмма мин пока стою, үземне тотам. Бушынап әйтәм. Физик күнегүләр эшлиме Айгөл? Бу елны бик яратмыйм, ялгауланам. Фитнеска йөриме? Менә бу елны юк, әмма ләкин менә майда йөри башлыйм алырсыз. Оптимизмы Айгөл, пессимизмы? Мин оптимист. Үзеңә биргән вәгъдәләреңне еш боздыңмы? Бик олы планкалар куям үземә һәм боздым түгел, ул планкаларны үтәй алмаган вакытлар булды. Үземне бозу белән түгел, шулай килеп чыккан вакытлар булды. Син алардан ераклашасыңмы, әллә кабатлармы дип калдырасыңмы? Мин алардан ераклашмаска тырышып, үзем белән эшлим. Это работа над собой. Кире кайтып, шуны эшләп бетергә тырышам. Менә кыска сорауларга инде матурлыгын җаваплары күрдегез. Имеш күрәзәчеләр. Шанасыңмы шуларга? Бик ышанам да, ышанмыйм да. Әмма мин шундый кеше, менә космический кеше диләр. Бик күп ситуациялар булды. Минем тиз генә кешегә әйттем, менә шулай булып чыга. Кемдер хакера, шул кеше килеп керә. Минем авариядан калды ул. Шундый ситуация бар ул минем. Үземдә ул минем бар. Мин аны кешегә шуңа күрә ышанып та әйтәләм. Үземдә шундый ситуация минем бик күп очрый. Миңа шундый ситуациялар килә. Сиңа үткәнне сагынасыңмы дисәң, бик әллә ни ераклашмаган бит әле яшьлекне сатып алып булса, менә мин әйтер идем, здачага акчасын сорамас идем дип. Шулай да үткәнне ни üzülдереп кенә сагындыра торган. Менә кичә генә үтте, мин сагынам. Төрле ситуацияны сагынам. Шул кешеләр очрашканны, бәйрәмнәрне сагынам.
тырышам, мин бүгенге көн белән дә яшим. Иртәгәсе миңа кадерлерәк ничектер. Бүген иртәгәсе. Планнарны күпме вакыт аралыгына ераграк куясың, аласың үзеңә? Көндә эшлим. Мин аның аркасында, менә мин уже уйлыйм, июльдә нәрсә булыр микән, кайчан күченергә микән. Мин алдан куя торган кеше һәм шул максатка ирешергә тырыша торган кеше. Шигырьләр язырга кем илһамландыра, ни илһамландыра? Кеше белән аралашу, үз-үзеңдә йомылып, үз-үзең белән яшәү генә, ул минемчә бернинди сиңа илһам да бирми, көч тә бирми. Кеше белән аралашып, шул яхшысы белән дә, теге ак-карасы бергә баралар дидем бит, менә шул төрле кешеләр белән, төрле ситуациядән белән, путешествиялар белән, менә туган якларга кайту белән, ул кайтканда да бит самолетта шигырь языла. Шул туган якның күге дә икенче төсле икән дип. Шунлыктан Тапшы ахырына йөгергәндә тагын да шигырьләргә тукталып алыйк әле. Чөнки Айгөл Салимгариева белән очрашуның мотлак иң матур урыны билгеләнгәнчә минем тарафтан аның шигырьләре. Песи белән карга агачларда дуслаштылар ахыры, күрәсең. Дошман булып яшәү кемгә кирәк? Бүгенге көн халәтендә бигрәк терәк булу кирәк дусларыңа. Сары майдан татлы сүзләрең, кояш нурлары да елмаюың, бәхетләргә тулган йөзләрең. Шул чаклы күңелемнән чыгып, башына да рәхмәт әйтәм. Татар халкына бик матур менә безнең туган телдә передачалар ТНВ каналларында шул чаклы мин чит җирдә яшәсәм дә карап, үземнең шигырьләрем дә яңгырай телевизордан, шуларны карап утырам. Бәлки җырларым да яңгырар әле. Менә Мөдәррис Абагизитов бер минем шигырьгә язган иде шундый сүзләр дуслар турында инде. Менә шуны җырлап үтәм бер куплетын гына. Салкын җилләр исә, кайлардан исә икән, җаннарымны ашыкларга сездәй дуслар бар микән? Дусларымның якты йөзе, сезнең кебек мин булмам. Сезнең кебек булмасам да, сезне яратып туймам. Бу минем шигырьгә язган юллар һәм һәрбер кешене дә хөрмәт итәм, яратам. Сезнең Зифа апа туган тел каналына бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачыларга. Дус булып, матур булып, бер-беребезне хөрмәтләп яшик. Бу матур дөньяларда диясем килә минем. Кемдер әйткән, тында алмый карап утырам Айгөлгә. Кемдер әйткән, бие кеше күрмәгәндә дә, җырла кеше күрмәгәндә дә, яшә кеше күрмәгәндә дә. Чөнки кеше өчен, кем өчен генә түгел, күңел, халәтең тибрәлә үзең өчен бу дөньяда. Айгөлгә карап, бөтенләй икенче сүзләр белән тамамлармын дигән идем тапшыруны. Бөтенләй икенче яктан ачып утырам. Синең менә әйтерсең дә бер ягыңда роза гөл булган бүгенге биеклегеңнән. Үзең әйттең бит инде космос кешесе дип тә әйткән кешеләр бар. Менә икенче ягында синең туган як гөлләре, бәлки андагы тегәнәкләрдә калганнар. Умырзаялы яланнарда, тузганаклы юл буйлары да калган, сагынулар белән яши торган. Шуңа әйтер идем, кемдер хәтта аңламый роза исендә, кемдер ашы үләннәрдән бал җыя. Кемдер гомереңне бирсәң дә кадереңне белми, кемдер тиен изгелеккә гөл куя. Менә шул тиен кешеләргә изгелекләр кыла гөл куеп яшисең син, Айгөл. Мин үземә булган игътибарың өчен генә әйтмим, бөтен Татарстан, Башкортстан йолдызларының бик күпләре тарафыннан әйтелә дип уйлыйм, чөнки сине бик яратучылар күп, хөрмәт итәләр. Яшьләр дә, олы буын вәкилләре дә, артистларыбыз арасыннан да юкка гына бүген мин сине бик яратканга гына килмәдем тапшыруга. Май булып ятты. Чөнки сине бик хөрмәт итәләр, социаль челтәрләрдә бергә аралашып яшиләр. Алар да бу сүзләрем белән шулай диясем килә. Кайбер кешене гел күреп торасың. Ул сиңа бәлки башка төрле елмаядырма, ниндидер җылы сүзләр дә әйтеп карый. Ул өстәми сиңа күңелгә күңел. Ул өстәми синең хисләреңә матурлык. Сине ничектер сирәк күрәм мин. Сирәк күренәсең син. Социаль челтәрләрдә күбрәк һәм аз гына күренешләрдә дә син кояш булып күңелгә төшеп каласың. Шуңа әйтер идем, саубулашканнарда берәү яраклардан кулын сузып торсын. Берәү учын куеп торсын. Кабат очрашканнарда шул ике күңелнең кул җылысы матурлыгын саклап торсын. Ике кулның жан җылысы суынмаган булсын. Бу сүзләр минем күңелемдә әле генә пәйда булды һәм алар сиңа һәм сезгә багышлана. Беләсезме? Күпме Айгөлләр яши сезнең арада? Шигъри күңеллеләр яши. Күпләре кемдер мич янында гына шигырен сөйли җырлый, кемдер балалары кайтуга әзерләнә, кемдер ихатасында йөгерә, кемдер эшенә бара, эшеннән кайта, кемдер рольләртендә йөри. Шулай ук Айгөл кебек җырлый, Айгөл кебек кыюлыгы гына җитми, күзгә күз карашып тапшыруына килеп өлгәшергә. Мин дә аны бик
тілеп, өзім күтіп алдым. Шул күптен күбрәк булсын Айгөл кебекләребез. Халык арасында, дөньялыкта, дөнья күпкә матуррак булыр иде. Бүген шундый яктылык калдырды. Айгөлгә рәхмәт әйтәм. Ерак юлларны якын итеп килгән өчен сезгә дә шундый теләкләрдәмен. Киләсе күрешүләргә кадәр. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.